Бәби буласым килми. Киле, әни буласым. Йыламыша анан кебек ошка суган тырысым. Бәби булдан туйдым мин. Үсәсем килә тизрәк. Әтеке, үсү өчен бот кошарга кирәк. Кошамыйм, боткасында үсәмин, шулай гына бурчакларым. Бәби булсын, мин әни булай гына. Менә бит минем кызларым. Ойге, Зилә, Лилия. Шу, туктагыз. Ник елыйсыз? Лилиягә кем тия? Томаклары ашкандыр. Хәзер ботка пешерәм. Чәчегезне үрәрмен. Ким булмас кешедән. Әтәш кычкырды күптән. Җыйнагыз тизрәк. Бакча иртү башыла. Барып җитәргә кирәк. Киттек чыгып урамга. Бер атлы барабыз. Ашуланам, тузынам. Ник орта каласыз? Бикшке ни калган? Ник йөгерә башлады? Куркуыннан бер баламның юшәнде аслары. Юнсыз кеше китәле, шүрләтмәле безне. Күбрәк үзем куркамын, алмыймын эттән күзне. Каян яңгыры яуган, күләкләр юлымда. Балалар пычрана, кечерәкләр кулымда. Бигрәк ерак бакчасы, кайчан барып җитәрбез? Шул араны тәпиләп, алҗыдык без, ардык без. Кызлар калды бакчада. Өйгә кайттым тизрәк. Тәртипсезлек бит анда. Җыштырырга кирәк. Ашарга да пешерәсе. Кирләрне юасы бар. Иң авыры йылы-йылы суганын турысы бар. Тагын күп эшләр көтә. Шүпләп бетермәс тавык. Юганы көтеп тора. Бер табак сават. Абау, билем авырта. Аякларым бигарды. Ишеп кына йөрсәм дә, ярты эш торып калды. Әни дим. Буласым килми, әни. Хаталандым бугай мин. Ялгыштым мин, әллә ни. Кызларым да курчак булсын. Ойгел, Зилә, Лилия. Әни булу авыр икән. Бәби буласым килә.